Шәмәрдәндәге автоном коммерцияле булмаган Балкыш тернәкләндерү үзәгендә сәламәтлекләрен ныгытучы өлкәннәр өчендә мәдәният йортында ял кичәсе үтте. Чарада безнең иҗат төркеме дә катнашты. Кеше гомере ел фасыллары кебек сизелмидә үтеп китә шул. Бу көнне Шәмәрдән мәдәният йорты гомер күзләренә кереп баручы абый-апаларны җыйды. Шаба-шаба гомер атым дип аталган концертта 16 ел тулган ай ансамбленә йөрүче Нурия Галяева да катнашты. Бик матур тавышка ия Нурия апа Шәмәрдәндә туып үскән. Лаеклы ялга чыкканчы 17 ел Шәмәрдән ашлык кабул итү элеваторында хезмәт куя ул. Җырлап биеп яшәгәч, картаерга вакыт юк ди әлеге ханым. Рәхмәтен белдерәсем килә Фәнис Тагировичка. Ул безне һәр ел сайын ыллар бәйрәм белән котлап, бик күп күчтәнәчләр җибәрә. Минем аңа рәхмәтем зур. Без бүген үзебезне өлкәннәрне шатландырабыз, өлкәннәргә менә җырлыйбыз, концерт куябыз. Өлкәннәрнең күңелен күтәрер өчен аларга тазалык, саулык, озын гомер, семья бәхет телисем килә. Балкыш тернәкләндерү үзәгенә өлкәннәребез тирә күрше районнардан гына түгел, Түбән Кама, Чаллы шәһәрләреннән дә килә. Араларында райондашларыбыз да шактый. Хезмәт юлын 18 яшендә техник хезмәткәр булып башлап, 40 ел Измә урта мәктәбендә эшләгән Фидая Мирзина ял итәргә авылдашы дусты Нурия апа белән килгән. Иң беренче үземнең эшләп чыккан коллективыма рәхмәт. Ул директор белән пионервожатый килеп бик зурлап кутладылар. Алар кутлаганнан соң минем чиратым җитеп инде шушы Балкышка. Сөенә менеп киттек инде. Бик әйбәт карыйлар. Хитмәт. Тәрбиялиләр, ашаталар, эшертәләр, мероприятиялар да бар. Бөтенесе менә иртәгә дә була, бүген дә клубка кердек. Концерт куялар, иртәгә дә нәрсәдер була әле. Бик күңелле, бик әйбәт. Ул лечениялар бөтенесе бар. Безнең караучылар шундый йөгереп кенә йөриләр, бик әйбәт. Республикабызның төрле төбәкләреннән килгән хөрмәткә лаек кешеләр матур җырлар тыңлап хозурландылар. Җитәкчеләрдән тәбрикләү сүзләре кабул иттеләр. Чарада Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Бахманов, районның социаль яклау идарәсе җитәкчесе Лилия Гайнетдинова катнашты. Сезгә һәр көнне Аллага шөкер дип сөенеп уянырга язсын, һәрбер көнне сөенеп сөйлеп үткәрергә язсын, якыннарыгыз, туганнарыгыз янәшәдә булсын. Бу тормышта инде сез күп эшләр эшләдегез, күп эшләр башкардыгыз. Хәзер инде сез шулай итеп ял итегез. Һәр тормыш юлын һәр минутын кадерләп, ләззәтләнеп яшәргә язсын. Инде рәхмәт итәс килә клуб хезмәткәрләренә, шушы Балкыш үзәге хезмәткәрләренә, һәрбер чыгыш ясаган һәм ясаучы артистларга барыгызга да зур рәхмәт. Тагын бер бәйрәм белән. Сезне шушы бәйрәм белән Шин күлдән, үземнең исемнән, социаль яклау бүлеге исеменнән тәбрик итәсе килә. Сезгә шын ихластан чыккан назлы сүзләрне, күңелдән чыккан матур уйларны җиткерәсе килә. Хөрмәтле өлкәннәребез, абыйлар, апалар, өлкән буын вәкилләре, сезне һәр көн, һәр почмакта бәхет елмаеп көтсен, кысып кочаклап алсын да гел үзенеке итсен. Ветераннар советы рәисе Фәнил Ильясов та өлкәннәребезгә изге теләкләрен җиткерде. Сезгә шушында матур гына итеп ял итәргә, кайткач шуннан да үзегезнең фикерләрегез белән, дусларыгыз белән, үзләрегезнең хезмәттәшләрегез белән элек эшләгән бүлешергә килсеннәр, шушылай итеп матур итеп ял итсеннәр. Менә моны оештырган Балкыш үзәгенә, социаль тәэминат өлкәсенә, администрациягә, хакимияткә бик зур рәхмәт. Сары төсен акка алыштырып, тузганаклар куеп туй итә. Бу
Ул гомерләр нигә ашыгасың? Алда безне белмим, ни көтә? Ни көтсә дә хәерлесе булсын. Дөньялар тынычлансын, күңелләрдә кабат яшәү дәрте уянсын. Казакстан якларыннан күчеп кайтып, Шәмәрдәнне үз итеп яшәүче Динә Фәйрушина болыным җыры аша туган ягын өзелеп сагынуын аңлатты. Кем үлкем, әлдилей бер ансып келем сагынып, шүлдеп келем сыр җайлавым. Тау халыкларына хас дәрт һәм дарманны акварель бию ансамбле тамашачыларга да өләште. Яш башкаручылар Раиф Зияддинов, Сөмбел Фатхуллина, Роман Валиев чыгышлары да көчле алкышларга күмелде. Бой эштәлекле ял кичәсен оештыручыларга һәм балкыш тернәкләндерү үзәге хезмәткәрләренә рәхмәт сүзләрен Кукмара районы Вахит авылыннан Рәфидә Миннамуллина җиткерде. Безнең сәламәтлек өчен бик кайгырып, һәрбер эшләрен төгәл үтәп эшләүче һәрбер хезмәткәрләргә барыбыз исеменнән дә рәхмәтебезне белдерәбез. Безгә дә тагын да шунда килеп, сөенеп, ял итеп сәламәтләребезне тернәкләндерергә язсын. Зирәк акыл туплаган өлкәннәребезнең гомер көзләре кояшлы булсын. 5 октябрьдә үз һөнәри бәйрәмнәрен укытучылар билгеләде. Укырга, язарга, дөньяны танып белергә өйрәтүче затларның хезмәтләре олы хөрмәткә лаек. Аларны район мәдәният йортына чакырып тәбрикләделәр. Алдынгы нәтиҗәле эшләүче мөгаллимнәргә бүләкләр тапшырылды. Бәйрәм концерты карап алар ял итте һәм алдагы хезмәт елына үзләренә рухи азык туплады. Әлеге бәйрәм Саба дулкыннары телевидениесында турыдан-туры эфирда трансляцияләнде.